Xayrli kech, hurmatli tomoshabinlar. Chop shigra kerak. Xayrli kech, hurmatli tomoshabinlar. Qaqshab ketdim әллә. Мен тагы үземне күрсәтәмме дип. Менә кемдер ярата үзен күрсәтергә. Урыс әйтәләр бит, себя любимого ди. Мин үземне бик яратмыйм, шуңа күрә. Не яратмыйм, беләсезме? Ну, мәсәлән, университет бетергән чакта алман телен, ягъни немец телен, немец дип әйтәләр. Әйтәм бит, немец теле инде. Дөрес булса, чөнки без чиркау дип, циркау димибез бит. Вот. Немец телен мәсәлән яхшыга белгән име шул вакытта ничектер аны саклап калырга кирәге хәтеремдә. Соңдан Германияга барып кулланырга аны кызганычка каршы ничә ел буенда кулланмагач күбесен оныттым инде. Менә юлны үтә башлаганда искә төште дә теге ни ди берәү шаяртып әйткән инде юморист. Человека надо любить, иначе он невыносим ди. Менә бездә имеш тотыналар менә. Бу телне белмим. Бүген әле мин видеоларны куйган идем. Казакстандагы урыслар урысча, казакча сөйләшәләр. Берсе хатта авылда торып, имеш урысын үзенең туган телендә белми оныткан. Ул сәер түгел инде. Сәер түгел. Менә 97 елнымы Грузияны без Кавказны узган икәндә. Ингушетия, Чечня, Дагестан, аннан алдыннан Калмыкия, аннан алдыннан Кабардино-Балкария. Шунысы без Азербайджан, Грузияны узган ик. Шунда Грузиядә бер ханым марҗа икән. Неди? Грузинга чыкканда кияүгә шунда грузин телендә яхшы сөйләшә. Нәрсә ул? Билемле бер сәләтле кешеме? Юк. Ул тик менә ул шул халыкны торган анасы. Мәсәлән, өйрәнә, нәрсә өйрәнергә? Әни мәрхүм әйтәдер, бугыз төшеп калмас ди. Шуның шикелле торасың шул халык арасында, өйрән телене, бугың төшеп калмый. Ул теге минемчә кайсы вакытта тәкәбберлек, имеш артык нитәләр. Ул тәкәбберлек нәрсә дип тәрҗемә итеп сезгә аңлатырга инде. Гордынядыр, бәлки, гордыня. Ул әле урысның теге нидә христиан православиедә дә гордыня гынах дип саныйлар. Гордыня бер халык арасында торасың, аның арасында бит ничә кешеләр син белән катнаша, алар сиңа ярдәм итә, авыр чорда, мизгелдә ярдәм итеп торалар. Син әнә мәсәлән үзең халыкның юк анда берәүдә булса да ярдәм итми кайсы мәсәлән. Син бит ул телне беләсең, бүтән халыкны нигә белмәскә, нигә ник өйрәнмәскә? Менә әйтәс килә теге нидә бар әле. Нидә укыдыммы Ярослав Гашекта не был титаном ума ди. Шуның шикелле менә мәсәлән үземне уйлыйм, не считай урысча әйтмеш титаном ума. Шунда тырышасың өйрәнергә. Ул инде төрле ысуллар табасың. Вакытында теге метод ассоциация дигән мәсәлән шул немец телен мәсәлән анда киләләр. Кайсы безнең берне шул төркемдә укыган малайлар мәсәлән Сергей Кокорин иртәгә лексика тапшырырга ди. Анда сүзләрне ди өйрәт әле ди. Мен өйрәтә башлыйм. Менә мәсәлән фестиген дигән вестигену, менә безнең анда бер егет шундый кыдырәтле бар имейтем. Вестигену на границу укреплять дип аңлатыла. Шунасын әйтәм тагы кайсы сүзләр ни фертретін представлять. Мәсәлән, бездә вера бар, сандвойка килә арасында вера дигән значит, представляет сандвойку, фертретін представляет дип. Ул аңлый, дип шулай интәс килә. Тырыша инде ятлап калырга. Шуны әйтәс килә. Һәр кайсы халык арасында яшәсәгез дә гел өйрәнегез ул халыкның телен. Чөнки безнең татар халкы гасырлар буенча сәләте белән шуңа бит әйттем булган татарга талмаш кирәк. Чөнки безнең татар халкы сәләтле дә булган. Икенчедән, беренчедән минемчә бәлки һәр кешегә сәләт алай булмаса да ул тырышлыгы белән җиңгән. Менә мин мәсәлән Гагаuz халкын сөйләдем бит. Алар кырлык әйттем 30 метрга тирәнлектә кайсы вакытта су табалар. Шунда да бит үстерәләр, хатта йөзем, ягъни виноград,
нәрсә персиклар, әллә нәрсәләр үстерәләр. Җәй буена яңгыр яумаса, бәрбер үстерәләр. Бездә менә яңгыр булмады дип су сибеп, мәсәлән, үлән тәме килә. Әле туган авылыма кайткан бер вакытны. Шунда бер әйтмим инде. Бер безнең авылда шул милләтен дә әйтмим инде сезгә. Кавыннар үстерәләр, ул үлән тәме килә. Менә карбыздан мәсәлән, кавыннан үлән тәме килсә, ул инде янарга су сибеп үстергән, ул тәмсез алар. Тәмсез була. Шуңа күрә әйтәсе килә, менә Гагаuz халкы бит тырышлык аркасында бит күп нәрсәгә уңышларга ирешкән. Шуңа күрә ник менә безнең татар халкы аны вакытында шул тырышлык аркасында эштән дә бүтән халыкларга күрсәткән үрнәк. Инде хатта тел белеп тә инде ул инде урыс телен өйрәнәсе килмәгән. Шунда да бит урыс безнең ниләр татарлар барып бит надан булмаган. Мисыр, ягъни Египет, Төркиягә барып, алар 15 ел дәверендә өйрәнеп, шунда укып кайтканнар. Бик белемле кешеләр булганнар. Шуңа күрә инде без бабалар хакында гел яхшы сүзләр йөргән. Шуңа күрә әйтәсе киләме, нинди халык арасында яшисез, шул халыкның телен белергә кирәк. Ул беркайчан бәрбер килеп чыга. Кирәге була, ул бәрбер килеп чыга. Менә мин вакытында мен Одессага барадыр, анда минем инде мәрхүм абыйман хатыны белән гел алар татарча сөйләшкән. Мин племянниклар шулардан сорыйм инде. Ник сез татарча белмисез, урышам. Ул әтия ни ди безне өйрәтмәде ди, алар ди теләде. Без алар үзара сөйләшкән аңламасын дип, шуңа күрә алар дигел татарча сөйләште, безне өйрәтмәделәр дип, шулай дип. Белмим инде, хакмы, юкмы, ул имеш үзара сөйләшкән, бәлки бер өлеше хактыр, калган өлеше алай түгелдер. Чөнки ул уйлый, не кирәк ул миңа тел инде, не кирәк дип, ана телендә имеш өйрәнергә тырышмыйлар, не кирәк. Тормыш шундый, әйтеп булмый, төрле вакыйгалар тормышта. Урысча әйтмешли ситуациялар, вакыйга событий инде, аны белеп булмый. Шуңа күрә беркайчан килеп чыга, файдалы ул бүтән нәрсә. Шуңа күрә әйтәсе килә, ул бит хәзер бигрәк тә шундый нинди инде рәвеше инде шундый булды инде. Нинди халыклар һәркайсы тели, аның телен хөрмәт итеп. Әгәр дә кемдер теләми алын телен белергә, аны телдә сөйләшергә, инде алар кырын карыйлар, танкыйтьлиләр, яратып җитмиләр. Шуңа күрә әйтәсе килә, бүтән халыкларның телен өйрәнергә кирәк. Ничек менә ул? Менә әгәр дә ашыкмыйча шул утырып, бер сагать арасында шул бер темага сөйләп утырсам, бәлки мин шул тирән мәгънәләр, шундый фикерләр турый, мин аны ашыкмыйча сезгә әйтермен, менә тыңлап әйтерегез, менә нинди кеше акыллы сүзләр сөйли. Монда ашыгыч рәвештә тизрәк кирәк шул фикерне, аргументны каяндыр тик чыгып алырга да тизрәк сезгә әйтеп салырга. Менә Финляндиядә мәсәлән 1000 татар бармы, юкмы әле? Шунда да һәркайсы татарча сөйләшә. Күп күрдегезме менә? Алар революциядан китеп калганнар шунда. 1000 кеше ни барысы да туган телен белә. Америка киткән татарлар, алар да әйтер, не кирәк менә инглиз теле. Бездә менә кеше инглиз теленә өйрәнми. Урыс телен өйрәнә дә җитә дип уйлап тора. Кайсы вакытта үз теленә битараф. Алар Америка Кушма Штатка барган татарлар, хатталар инглиз телендә яхшап сөйләшәләр. Үз татар телендә дә сөйләшәләр. Инде күрдегезме? Дөньяда бит ни хәтле төрки халыклар, дөньяда хәзер шул теге бер-берсе белән ничек әйтергә инде? Глобализация бик көчәйеп бара, халыклар арасында элемтәләр көчәйеп бара. Милләтләр элек мәсәлән безнең Советлар Союзы чорында булмаган ни, без Төркияләр белән алай төрки халыклар белән элемтәләр, Төркия белән мәсәлән хәзер көчәйеп баралар. Шундый бик әһәмиятле була инде безнең ниләр инде элемтәләребез. Шуңа күрә киңәш сезгә шундый өйрәнегез бүтән халыкның телләрен, бигрәк тә төрки халыкларын, алар бит тугандаш халык, якын безгә. Менә өйрәнгәч, шуңа беркайчан да үкенмәсез, чөнки ул шундый багаж, ул шундый байлык, ул урыс әйтә, запас карман не тянет. Шуңа күрә сез өйрәнсәгез, ул телләрне беркайчан да үкенмисез, беркайчан файдасы булгач шатланып китәсез. Менә шуны киңәш белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.